Мөсим урта мәктәбендә җомга көнне төшке ашка дуслык боткасы белән тавык итеннән әзерләнгән кәтлит, алма, компот ипи бирделәр. Югары сыйныфларга яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, менюда борщ каралган иде. Балалар бердәм меню нигезендә кулланалар. Меню инде ике атнага безнең төзелгән. Без үзебез ләззәтле пешерә алмыйбыз, шул меню нигезендә генә пешерәбез. Без Ибрагимова, безнең поставщик инде Ибрагимова бик качественный товарлар китерә. Бердәм булып эшлибез, бер-беребезне аңлыйбыз. Балалар ашау бик әйбәт дип уйлыйм инде мин. Балалар бик канәгать. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туклану нормалары санитар-эпидемиологик таләпләрдән чыгып билгеләнә. Пешекче нәрсә тели, шуны пешерә алмый. Бортыр ризык алдан расланган меню буенча әзерләнә. Иртәнге аш укучылар өчен бигрәк тә мөһим инде. Һәм иртән ашарга өлгермәгән балалар мәктәпкә килгәч бирелгән боткаларны турысынча ашап бетерәләр. Үсеп килүче организмга бөтен кирәкле элементлар да бар. Һәм инде безнең бердәм меню белән ашарга әзерләнә. Балалар бик яратып ашый, әти-әниләр бик канәгать. Мәктәбнең столовойда бик тәмле ашарга пешерәләр. Менә бүген җомга көн, инде көненә һәркемне төрле ризыклар бирәләр. Ә бүген дружба боткасы, тавык котлеты белән балалар нык яратып ашыйлар. Ашкан әле чиста, матур, җылы. Без балаларны ашарга гына түгел, ашауга тәртипле утырырга да өйрәтәбез. Безнең мәктәптә бик тәмле ашаталар. Мин школдан килеп букаларны яратып ашыйм. Тәмле алмалар, ипиләр пешерәләр, букалар, макароннар, ашылар тәмле итеп. Мәктәп ашханәсендә ризык әзерләү өчен бөтен уңайлыклар да тудырылган. Кирәкле җиһазлар, савыт-сабалар, ризык әзерләү өчен уңайлы мичләр алынган. Biz балаларны бер генә кайнар питание ашатабыз. Продленный группа бар инде безнең 60 бала продленный группа ашатабыз. Продленка группада инде обычный бутка ашыйлар, атнага бер менә хәзер үзгәрде бу атнадан меню, аш бирәбез атнага бер. Башлангычларның да өлкән сыйныфларның да тәлинкәләрен этеп куйганнарын күрмәдек. Ашап рәхмәт әйтеп киткән укучыларга пешекчеләр дә сөенеп кала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.